Все, большое. Аузу биллахи минеш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Тауышламайбыз. Вассалату вассаламу аля набийина Мухаммад ва асхабы ажмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Енді башыбыз біз әзірәк теге дәресләрдә истигъфар турында алган идек. Аллаһтан гафу сорау буенча енді дәвам итәбез. Ягъни һәрбер кеше гөнаһ кылганнан соң Аллаһ Тәгаләдән гафу сорарга тиеш. Енді әйттек, тәүбәнең шартлары бар. Аллаһ Тәгалә гафу итә өч шарт белән. Беренчесе гөнаһтан туктасаң, икенчесе инде гөнаһ туктаганнан соң бүтән бу гөнаһка кайтмыйм дип үз-үзенә сүз бирү, өченчесе үкенү. Менә Аллаһ Тәгалә безнең тәүбәләребезне кабул итә өч шарт белән генә. Беренчесе әйттек инде гөнаһтан туктау, икенчесе үкенү, Аллаһтан гафу сорау, өченчесе үз-үзеңә сүз бирү, бүтән бу гөнаһка кайтмыйм дип инде. Шул вакытта гына безнең гөнаһларыбыз кичерелә иншаллах. Менә беренче шартны алыйк. Әгәр дә кеше Аллаһ Тәгаләдән даими рәвештә Аллаһтан гафу сорый икән, но гөнаһтан туктамады икән, Аллаһ Тәгалә аны гафу итмәй. Икенче шартны алыйк. Мәсәлән, гөнаһтан туктады, но Аллаһтан гафу сорамады. Ул вакытта да Аллаһ Тәгалә гафу итмәй. Өченчесе, мәсәлән, икесе үтәде икән. Беренчесе, мәсәлән, гөнаһтан туктады, Аллаһтан гафу сорады, но әле может әзрәк гөнаһ кылып алырмын дип шулай уй бар икән, ул вакытта да дөрес булмый. Кирәк именно шушы өч шарт. Беренчесе гөнаһтан туктау, икенчесе үкенү, өченчесе бүтән бу гөнаһка кайтмыйм дип үз-үзеңә сүз бирү инде. Истигъфар кылуның файдалары бар. Теге дәрестә үткән идек. Тагын бер кабатлап алабыз. Аллаһ Тәгаләдән гафу сорау, Аллаһтан гөнаһларны гафу итүне даими сорау яңгыр явуның бер сәбәбе булып тора дигән. Әгәр дә кешеләр или кешеме, вообще гомумән кешеләр Аллаһ Тәгаләдән даими рәвештә гафу сорап торсалар, Аллаһ Тәгалә яңгырны яудыра. Икенчесе, Аллаһтан гөнаһларны гафу итүне даими сорау ризыкның, байлыкның килүенә һәм артуына сәбәпче булып тора. Менә Аллаһтан гөнаһларны гафу итүне даими сорау ризыкның, байлыкның килүенә һәм артуына сәбәпче булып тора. Мәсәлән, әгәр дә кеше гөнаһлар күп икән, шушы гөнаһлар күп сәбәпле Аллаһ Тәгалә ризыкны киметергә мөмкин. Чтобы шушы кире бәрәкәт кайтсын өчен, кирәк Аллаһ Тәгаләдән гафу сорарга. Ничек гафу сорарга? Менә кемдер әйтә, минем гөнаһларым юк. Мин бер кешегә дә зыяны китерәгән юк дип инде. Бу ни сәбәпле шулай? Чөнки беренчесе гыйлем юк. Икенчесе маңгай күзе бар, но күңел күзе күрми. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә безне барыкка китерде. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, өч төрле кешедән ди каләм күтәрелгән гөнаһ язылмый. Беренчесе йоклаган кешедән уянганча хәтле ди. Икенчесе дивана кешедән акыл кергәнчә хәтле ди. Өченчесе инде сабый кешедән балагатка ирешкәнчә хәтле ди. Ягъни кеше пока йоклый, аның гөнаһасы язылмый. Кеше дивана икән, аның гөнаһасы язылмый. Кеше сабый икән, аның гөнаһасы язылмый. Башка кешеләрнең гөнаһлары бар. Шушы гөнаһлар өчен без Аллаһ Тәгаләдән тәүбә кылып, инде гафу сорыйбыз. Но кемдер уйлый, мәсәлән, харамны эшләсәң гөнаһ була дип, но ул гына түгел. Аллаһ Тәгаләне кушканнарын эшләмәсәң дә ул гөнаһ була. Аллаһ Тәгалә хадисләрдә дә, Аллаһ Тәгалә Субханаһу ва Тәгалә Коръәндә дә китерә, намаз уку буенча. Кстати, намаз уку буенча Коръәндә 83 аят килә икән, намаз буенча. Хамыр буенча 3 кенә аят килә, намаз буенча 83 аят килә икән. Менә хамыр буенча Аллаһ Тәгалә беренче аятта әйтә, хамырда ди файда бар ди, зыяны бар ди, но зыяны күбрәк ди. Ягъни файдасы бар, монда инде медицина ягыннан инде ул кулланалар операция ясаганда. Галимнар әйтәләр, файдасы бар дип, инде ул все-таки күпмедер экономикага теге мәсәле прибыль китерә. Кибетчеләр дә аны отказать итә алмыйлар, чөнки ул прибыль китерә. Но зыяны күбрәк ди.
Зияны күбрәк семьясына зиян килә, дәүләткә зиян килә, кешенең үзенә зиян килә, зияны күбрәк. Икенчесе, Аллаһ Тәгалә әйтә, намазга басканда ди, исерек килеш намазга басмагыз ди. И өченче аят килә инде уже харам кылынды ди. Менә бу хадис буенча. Но намаз уку буенча анда 83 аят килә. Намазны торгызыгыз, намазны саклагыз ди, бигрәк тә урта намазны саклагыз дип аятларда килә. Шуның өчен намаз укырга Аллаһ Тәгалә бик күп игътибар бирә. Мөхәммәд Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи шулай дип әйтә. Мөхәммәд Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, кыямәт көнендә ди, иң беренче сорау булыр намаз буенча ди. Намаз дөрес булса, башка гамәлләр дөрес була ди. Намаз бозык булса, башка гамәлләр дә бозык була ди. Ягъни, әгәр дә кеше намазга игътибар бирә, ул уразага да игътибар бирә. Уразаны да тута. Намазга игътибар биргәч, ул хаҗга да игътибар бирә. Намазга игътибар биргәч, ул гынаһлардан да саклана. Намаз бар, дин бар, намаз юк, дин юк икән. Менә и намаз укуның файдалары бик күп. Намаз укуның файдалары бик күп. Кеше намазга баскач, ул Аллаһ белән элемтәгә керә. Бер хәзрәт әйтмеши, бүген көндә галимнар әйтәләр, кешенең бәхете юк ни сәбәпле? Чөнки Аллаһ белән элемтә юк, Аллаһ белән элемтә өзелгән дип әйтәләр. Мәсәлән, телевизор ачасың, анда Аллаһ Тәгалә белән элемтә почти юк. Анда передачалар дини бар, но атнага бер булырга мөмкин, мәсәлән, Татарстан передачаларда инде. Мәсәлән, эшкә барасың, тоже Аллаһ белән элемтә юк дип әйтәбез инде. Урамга чыгасың, Аллаһ белән элемтә юк. Аллаһ Тәгалә безгә көненә 5 вакыт намаз укырга куйды. Без Аллаһ белән элемтәгә керәбез. Шуның белән галимнар әйтәләр, кешенең бәхете арта дип. Әгәр дә кеше үзенә бәхет таба алмый икән, күңеленә тынычлык таба алмый икән, аны намазга басарга кирәк. Чөнки намаз укымау ул үзеннән бер зур гынах булып санала. Зур гынах булгач, ул намаз укымый җыелып бара, аны гынах хасалары җыелып бара. Шул вакытта ул бәхетле була алмый берничектә. Менә бер хәзрәт әйтмешли, дөнья күләмендә кешеләрдән опрос ясаганнар инде. Синең өчен бәхет нәрсә ул дип инде. 36% әйткән ди, минем өчен бәхет ул мәхәббәт. Ягъни мәхәббәт, любовь дип әйтәләр инде. Хәзрәт әйтә, карагыз, кешедә мәхәббәт югалса ди, моның бәхете дә югала икән ди. Ни өчен күп кешеләр, мәсәлән, үз-үзенә куллар салалар, шушы мәхәббәт өчен. Чөнки мәхәббәттә ул бәхет күргән, мәхәббәт югалгач, аның нәрсәсе бәхете югала. Кемдер инде әйткән, минем бәхетем сәламәтлектә дип. Кешенең сәламәтлеге югалгач, аның бәхете югала. Но безгә Коръән дәлил булып тора. Аллаһ Тәгалә безгә мисал итеп күрсәтә Аюб пәйгамбәрне. Аюб пәйгамбәр 18 ел авырткан. Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, тошта Аллаһ Тәгалә аңар бик авыр сынау биргән, зур сынау биргән. Без шушы сынауны күтәрә алмаячакбыз. Аллаһ Тәгалә иң беренче Аюб пәйгамбәргә күп нәрсә биргән инде. Байлык та биргән, хатын да биргән, балалар да биргән, аны 7 баласы була, ялгышмасам. Аның көтә торган хезмәтчеләре бар булды. Аның инде сарыклары булды. Ягъни бай кеше булды инде. Бер вакыт Аллаһ Тәгалә моңа сынау җибәрә, шир җибәрә тәненә. Бу авырта башлый. Моның 7 баласы үлеп бетә. Моның тәненә бик каты шир керә. Ул тәненә бөтен нәрсә авырта. Безнең инде тәнебездә, мәсәлән, баш авыртса, без аны түзә алмыйбыз, тизрәк теге обезболивающий чәчәбез инде. Теш авырта башласа, түзә алмыйбыз, обезболивающий чәчәбез. Икенче көнне теш врачына барабыз. Аюб пәйгамбәрнең теше дә, башы да, эчтәге бөтен азалары да бөтен нәрсә авыртты. Ул 18 ел шулай авыртты. Ул бәхетсез булмады. Ул Аллаһ Тәгаләне һәр вакытта да искә төшереп, намазлар укып, зикрләр, тасбихлар әйтеп утырды. Шундый дәрәҗәгә җитте бу, тошта халык моны авылдан куып чыгара. Авылдамы, шәһәрдәме яши торган җирдән инде. Чөнки аның авырты безгә дә ләгер дип, ул мәҗбүр була үзенең хатыны белән инде тауда яшәргә, пещерада инде.
Ул бер кая да эшли алмады, ул урыс өстендә генә ятты, хатыны инде ризык эшләп, ризык алып кайтты. Шулай 18 ел буе. Хатыны инде аның җәмәгате түзә алмагач, әйтте, син Аллаһтан дуга сора инде ди, син бит Аллаһ Тәгалә сиңа шифа бирер ди. Ул шундый сорау бирә, күпме без рәхәттә яшәдек? Ул әйтә 70 ел ди. Ул тагын 70 ел түзәргә риза булган икән Аюб пәйгамбәр. Менә без әзрәк кенә больниста ятсак, уже уфтана башлыйбыз. Әйтәм, нишәп мине Аллаһ Тәгалә шулай итеп газаплый микән дип, нишәп Аллаһ Тәгалә миңа шулай шундый начарлыклар бирә микән дип, мин бит изгелекләр эшлим дип. Ана бетерми, то что бу сынау. Пәйгамбәрләрнең нинди аларның гөнаһлары булды, аларның гөнаһлары булмады. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи үзенең кулы белән ялашмасам 4 баланы җирли. Безгә андый сынау килгәне бармы, юкмы әле? Ул уфтанмады. Аюб пәйгамбәр 18 ел буе җирли, ул уфтанмады. Аллаһ Тәгаләгә шөкерләр әйтте, Аллаһ Тәгалә рәхмәтләр әйтеп торды. Менә галимнар әйтәләр, шушы сынау буенча ди, кеше 3 төрлегә бүленә ди. Беренче төр сабыр итми. Сабыр итми, уфтана, Аллаһ Тәгаләгә зарлана, Аллаһ Тәгалә дә мондый кешене яратмый. И бу гөнаһлы була. Гөнаһ языла. Еще бәла казада, еще гөнаһта языла. Икенче төр кеше бу сабыр итә, уфтанмый. Менә бу бик күп саваплы кеше була. Аллаһ Тәгалә әйтә, моңар ди хисапсыз әҗирләр була ди. Yani теге дөньяда Аллаһ Тәгалә кыямәт көндә монда хисапсыз саваплар бирә икән. Хисабы юк. Мәсәлән, намаз укыды, күпмеләр аны яздылар. Мәсәлән, садака бирде, күпмеләр аны яздылар савапны инде. Но сабыр иткән өчен хисабы юк. Ишенче төр кеше әйтәләр, кем була инде ул? Беренчесе сабыр итми, икенчесе сабыр итә, өченчесе төр кеше Аллаһка шөкер итә, рәхмәтләр әйтә. Менә бәла каза килгәч, Аллаһ Тәгалә рәхмәтләр әйтә. Бер апа әйтмешли, аның баласы үлгән булган икән инде. Менә минем бала үлде ди, мин хәзер Аллаһка нәрсә рәхмәт әйтергә тиешмени ди. Ана бетерми, то что бала да любой әйбер ул безнеке түгел, Аллаһныкы. Баланы бирүче Аллаһ, ул үзенекен бирде, үзенекен алды. Менә шуны анара кирәк, мәсәлән, күршегә кирип бер кирәк алып чыгып китәбез икән. Кулланырга инде временно, вакытлыча. Кулланабыз, и күрше әйтә, давай миңа үземә кирәк дип кирәкне біз әйтәбез, юк, моңар ияләнде мине, бирмим дип әйтә алмыйбыз бит инде. Бу да нәкъ шулай, бу бит инде Аллаһ Тәгалә үзе бирде, үзе ала. Шуның өчен без түзәбез, иншалла, түзәргә тиеш, сабыр итәргә тиеш. Шундый зур дәрәҗәле, рухи дәрәҗә кешеләр бар. Аллаһка шөкер әйтәләр әле, рәхмәтләр әйтәләр, бәла каза килгән өчен инде. Чөнки алар аныйлар, аларда гыйлем бар, моның өчен саваплар бар. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, әгәр дә кешегә бәла каза ирешсә ди, авырлык килсә ди, хәтта шәнешсә дә ди, аның гөнаһлары кичерелә ди. Гөнаһлары китә ди. Менә бер районда булганда, Татарстанда, анда эшләгәндә, әйттем инде, тагын бер әйтәм, бер бабай мәчеткә һәр вакытта да булышып йөрде инде. Анда стеналарны, анда теге нәрсә итеп, вагонка белән ташлап йөрде. И бер вакыт бу инде урын өстендә ятты 7 ай буе үлем алдыннан. Миңа әйтәнчә, Аллаһ та мине газаплый ди. Ана тара туры килде инде, то что әйтәм, Аллаһ та сине газапламый, то что Аллаһ та сине тели чистартырга гөнаһлардан. Yani теге дөньяга тели сине Аллаһ та гөнаһсыз чиста булып китергә. Yani әгәр дә без гөнаһсыз чиста булып китсәк, Аллаһ та безне гафу итсә, үлгәннән соң Аллаһ та безгә бик күп рәхәтлекләр, ләззәтләр бирә икән. Менә әйтик, Аюб пәйгамбәр турында, то что Аллаһ Тәгалә аңар бик зур сынау бирде. 18 ел авыртты. Яндар уже ахыры вакытка инде Аллаһ Тәгаләдән дуа сорый, шифаны миңа бир дип. Аллаһ Тәгалә аңа шифасын кайтара инде. 18 ел түзгәннән соң инде. Аллаһ Тәгалә аны белән разый калды, разый булды. И авырткан кеше янында бөтен кеше сынала икән. Ир авыртса, хатыны да сынала, балалары да сынала, әти-әнисе дә сынала, туганнары да сынала. Ничек сынала? Мәсәлән,
Кеше авырта икән, ул бит инде уфтана башлый, авырта, mesela авырта дип, бу кирәк дип, и хатынымы, или иреме рәттән йөри икән, тоже уф дип әйтә икән, бу сынауны үтмәгән була инде. Бөтен кеше сынала мона инде. Ягъни якын тирәдә кеше аңар ярдәм итеп йөрсә, уфтанмаса, ул сынауны үткән була. Ул сабыр иткән була инде. Но авырткан кеше дә уфтанмаса, сабыр итсә, якын тирәгә, кешегә дә, кешеләргә дә җиңел булачак. Җиңел булачак. Шуның өчен монда авыртсак без, кирәк түзәргә, кирәк сабыр итәргә, кирәк Аллаһ Тәгаләне күбрәк искә төшерергә, намаз укырга. Намаз укыганда, Аллаһ Тәгаләне күбрәк искә төшергәндә, күңелгә Аллаһ Тәгалә җиңеллек бирә иншаллаһ. Рәхәтлек бирә, күңел тынычлыгы бирә. Менә кеше сәламәт булмаса да, ул бәхетле була ала икән. Кемдер әйтә, мәсәлән, минем ишем инде бәхет ул, мәсәлән, сәяхәт кылу, путешествие, Эмиратка бару, анда Турцияга бару. Әлбәттә, бу әйбәт тыелмаган. Бу ярый, рөхсәт ителгән, бу инде тоже үзенең теге савабы да бар. Но әгәр дә кеше беренче урынга куя икән менә шушы нәрсәләрне максат итеп. То есть бит инде Аллаһ Тәгалә безгә беренче урынга максат итеп куйды гыйбадәт кылу. Җимакка, безнең максатыбыз җимакка керергә тиешбез. То есть шуңар омтылырга тиешбез, намаз укып, ураза тотып. Ана кем моны аңламый, ул инде тырыша күбрәк ләззәт алыра бу дөньядан инде. И Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, кемдә кем бу дөньяны гына тели икән ди. Ну без бу дөньяны биребез ди. Ана теге дөньяга аңаның өлеше булмас ди. Ну кем бу дөньяны тели икән, ахиратны да тели икән, без ике дөньяны да биребез ди, Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә. Шуның өчен менә намаз вакыты җитте икән, намазны укыйбыз вакытында. Намаз укыдык, сәлам бирдек, все, монда, пожалуйста, син любой эшне эшли аласың. Аннан тагын намаз вакыты җитте, тагын намаз укыйбыз. Шуның өчен приоритет беренче урында тора, намаз вакыты җитте икән, ул намаз укый. Намаз укыганнан соң инде уже приоритет икенче урында, икенче анда эшне эшлибез, башка әйберне эшлибезме инде. Менә Аллаһтан гөнаһны гафу итүне даими сорау ризыкны, байлыкны килүенә һәм артуына сәбәп булып тора икән. Әгәр дә күрәбез икән, байлык артмый, или байлык кими, күрәбез икән, ризык артмый, или сәламәтлек начар, безгә Аллаһтан гафу күбрәк сорарга кирәк. Күбрәк астагфирулла, гөнаһтан туктарга кирәк, гөнаһларны танырга кирәк. Инде бүтән гөнаһка кайтмыйм дип үз-үзеңә сүз бирә кирәк. Шул вакытта иншалла Аллаһ Тәгалә сиңа бәрәкәтен бирер. Менә бер районда тоже эшләгәндә бер кеше бар иде. Ул эпилепсия чире белән авырткан, мин аны сөйләгән идем, тагын бер сөйләп алам. Иншалла. Ул әйтә, то что шундый хәлгә җиттем ди, теге эпилепсия чире бит инде ул аңны югалта. Бер вакыт аңны юаттым ди, телне йоттым ди. Әле ярый якын тирәдә кешеләр булды ди. Тизрәк авызны ачып телне чыгардылар ди, мин анда һава җитмәү сәбәпле үләргә мөмкин булдым ди, әйтә инде. Ул әйтә, то что врачларга йөрдек ди, профессорлар бардык ди, Мәскәүгә хәтле бардык ди, бернәрсә булышмады. Но күрше теге йортта бер абыстай тора иде ди. Шкырып китә иде ди. То есть шкырып бала миңа зәрәк җиңнәйеп булып китә дип әйтә инде. Ул әйтә, улым, менә намаз китабын алып килдем, давай намазны өйрән әле. Ул әйтә, нинди намазлары булышсын синең, миннән даже профессорлар булыша алмады дип әйттем ди аңа. Мәскәү хәтле булып барып йөргән бит инде. Но аның сүзләрен тыңладым ди, намазга бастым ди, намаз укый башладым ди, менә хәзер 8 ел намаз укыйм ди, эпилепсия чире юкка чыкты дип әйтә. Ягъни галимнар әйтәләр, эпилепсия чире ике төрле бар икән. Беренчесе медицина ягыннан, икенчесе җин ягыннан. Моны күрәсен, җин ягына булгач, бу намазга баскач, җине түзә алмыйча, моны җине чыкканда, бу Аллаһ Тәгалә шифасын биргән. Менә шуның өчен кайбер кешеләргә даже намаз аркылы даже шифасын да бирә. Намаз аркылы бәрәкәтен дә бирә Аллаһ Тәгалә. Намаз аркылы кире киткән байлыкны да кире кайтара ала. Менә Аллаһ Тәгаләнең гафу сорасак, намазга бассак, ураза тота башласак, бу ризыкның артуына, байлыкның артуына бер сәбәп булып тора икән. Анда даими истигъфар кылу Аллаһ Тәгалә белән кеше арасында элемтә урнаштыра.
Yani biz Allah Teala bilen pastayanı ilim tela bulabız. Andары daimi istiğfar kulu kişiden şeytanlarını yaraklaştıra. Daimi istiğfar kulu kişini Allah Teala yarata. Daimi istiğfar kulu imanını kuvvetli. Daimi istiğfar kulu kişiye şahvat tilagi bilen kirişirge edemite. Daimi istiğfar kulu kişinin cennetke kirevine sebepçi bulup turadi yani. Koy bir kişiler astagfirullah deyip eytiler. Lakin günahtan to'xtay olmaylar yani. Bizi amalları onların yüreklerini qoplagan. Şuna göre onlar günahlar kılırga əvrilgenler yani. Tıyılgan amal bilen ışıraşkan soyu nefislerge onlarını işine. Şu sebeple onlar günah kılmayışı bir günü de uzdurmaylar yani. Ne şunday kişilerge İbrahim ibn Adham'ın eytip kaldırgan hikmetli sözleri var. Bir vaxtni İbrahim ibn Adhamga bir kişi kelib şulay deydi. Ey İbrahim ibn Adham, bu indi ilki zamanda yaşayan bir zor galim bola. Nefesim meni gil günah kılarga kuturta. Mena ko'ngilga o'tib kirilib bir so'z aytadi. To'yiz günahdan tuta olmayım diye. Bir söz aytadi deydi. İbrahim ibn Adham aytadi. Eğer de nefesim Allah'a karşı kelib günah kılarga kuturtsa, bir şartni o'tay oson qil. Yani İbrahim ibn Adham aytgan, eğer de bir şartni o'tasan, pожалуйста günah qildi. Ruxsat beraman. Yo'q, bir şartni o'ta. Bu kishi ayta olasa menga onun birinchisini ayt. İbrahim ibn Adham ayta, eğer de günah kılarga tilasan, Allah'ın rizqini oshama. Ne birinchi shart. Eğer de günah kılasın kelsa ekan, Allah'ın rizqini oshama degan. Bu kishi ayta, subhanallah, bu nechik bo'lasin? Bütün rizq bit aniqi, Allohniki, biz men uni bildira olmayman degan endi. İbrahim ibn Adham ayta, sen bek g'ajib kishi ekansan. Allohning rizqini oshiysan, hammaga qarshi kelib gunoh qilasanmi? Bu kishi ayta, olaysa menga ikkinchi shartni ayt. İbrahim ibn Adham anga shulay deydi. Allah barliqqa keltirgan yer sharida yashamayshi gunoh qil. Olaysa bu yerda yashama, ikkinchi yerda gunoh qil deb aytaydi. Bu kishi ayta, subhanallah, men qo'yib gunoh qilayim. So'ng butun yer ko'k Allohniki bit. İbrahim ibn Adham ayta, sen bek g'ajib kishi ekansan. Allohning rizqini oshiysan, onun yerida yashaysan, hammaga qarshi kelib gunoh qilasanmi? Bu kishi ayta, olaysa menga uchinchi shartni ayt. İbrahim ibn Adham ayta, eğer de günah kılarga tilasan, Allah ko'rmay turgan yerga borib gunoh qil. Mana Allah da qo'ya ko'rmay shunda yerga borib gunoh qil deb aytadi. Bu kishi ayta, subhanallah, nechik men ondan yashirib gunoh qila olayım. U bit yiqlamaydi, ham unga yiqi simirowda ta'sir etmaydi degan edi. İbrahim ibn Adham ayta, sen bek g'ajib kishi ekansan. Allohning rizqini oshiysan, onun yerida yashaysan, qo'yda bo'lsan da u seni ko'ra, unga qarshi kelib gunoh qilasanmi? Bu kishi ayta, olaysa menga to'rtinchi shartni ayt. İbrahim ibn Adham ayta, eğer de yanına joningni oluv uchun o'lim farishtasi kelsa, unga mening ali o'lasim kelmaydi deb ayt. Mana to'rtinchi shart. Eğer de yanına joningni oluv uchun o'lim farishtasi kelsa, unga mening ali o'lasim kelmaydi deb ayt. Bu kishi, bu mumkin tugul. Men onu bildira olmayman deb, chunki Alloh taolo eğer de onlarning o'lim vaqti kelib jetsa, ular onu bir soatga da kechiktiradi, ham oshiqtira olmayashaqli deb ayta Alloh taolo. Yunus surasi 49-oyat. İbrahim ibn Adham ayta, sen bek g'ajib kishi ekansan. Allohning rizqini oshiysan, onu yerida yashaysan, qo'yda bo'lsan da u seni ko'ra, o'limni de to'xtata olmaysan, ham sen unga qarshi kelib gunoh qilarga tilaysanmi? Bu kishi ayta, olaysa menga 5-shartni ayt. İbrahim ibn Adham ayta, eğer de senin yanına cehennemge alıp ketu için gazap farishtalari kelsa, sen onlara men jannatga boram deb ayt. Bu kishi ayta,
Мин моны эшли алмыйм, минем аларга каршы торырга көчем җитми. Ибрагим ибн Адхам әйтә: Син бик гаҗәп кеше икәнсең. Аллаһның ризыгын ашыйсың, аны җирендә яшисең, кайда булсаң да ул сине күрә, үлемне дә туктата алмыйсың. Җәннәткә керү өчен газап фәрештәләре дә каршы торырга көчең җитми, һәм син аңа каршы килеп, гына кылырга телисеңме? Соңына бу кеше үксеп, елап: Эй Ибрагим ибн Адхам, мин Аллаһтан гөнаһларымны гафу итүне сорыйм, аңа тәүбә итәм дип әйтте, һәм китеп барды дигән. Менә монда бик хикмәтле сүзләр Ибрагим ибн Адхамның галимның сүзләре әйткән. Менә шушы сүзләрне безгә анаса иде. Инде әлбәттә без Аллаһ Тәгаләнең җирендә яшибез. Әлбәттә без инде Аллаһ Тәгаләнең ризыгын ашыйбыз. Әлбәттә без инде үлгәннән соң үлем фәрештә белән очрашакбыз. Без беркая китә алмыйбыз. Үлгәннән соң инде анда фәрештәләр бар. Яисә җәннәткә алып баралар, яисә тамакка алып баралар. Шуның өчен без бер нәрсә эшли алмыйбыз, Аллаһ Тәгаләнең җирендә яшибез. Но шуны анара кирәк. Менә бу гөнаһлар кешенең теге рухи яктан эшлаклар булып тора. Менә тәннең эшлаклары бар, тән һәм җанның эшлаклары бар инде. Тәннең эшлаклары ул инде, мәсәлән, кеше ризык ашый, начар ризыкны ашау сәбәпле кешегә авырту килә. Яисә давление күтәрелә, яисә йөрәге борчый башлый, яисә рак шире белән авырта башлый. Бу тәнендә эшлаклар аркылы шундый шир барга килә инде. Шулай җан да аны эшлаклары тулып, гөнаһлары белән тулып, аны җаны ширли башлый. Җан шире бу күп мәртәбәгә авырак тән ширенә караганда. Ни өчен бу көндә күп кешеләр аракыга бирелә? Шул җан ширләү сәбәпле. Ни өчен бу көндә наркоманияга биреләләр? Чөнки җан шире сәбәпле. Ни өчен бу көндә үзенә күп кешеләр кул сала, асылыналар? Шушы җан ширләгән сәбәпле. Бу җан ширене ничек тутатып була? Ничек кире киткән бәрәкәтне кайтарып була? Аллаһ Тәгаләнең юлына басып, намазга басып, Аллаһ Тәгаләдән гөнаһлардан туктап, Аллаһ Тәгаләдән гафу сорап, шул вакытта Аллаһ Тәгалә киткән бәрәкәтне кире кайтара икән. Менә без әйтәбез, намаз нәрсә инде ул, инде ураза нәрсә инде ул. Намаз укымасаң, синең гөнаһларың өстәлеп бара. Ураза тотмасаң, синең гөнаһларың өстәлеп бара. Бер вакыт килеп чыгачак ул, дөнья тормышында да авыр булачак, җанга авыр булачак. Җанга авыр булгач, ул вакытта нәрсә эшләргә? Аллаһка кайтарга кирәк. Намазга басарга кирәк, Аллаһ Тәгаләдән гафу сорарга кирәк, ураза тотарга кирәк. Шушы ураза тотып, намазлар укып, киткән бәрәкәт кире кайта икән. Но әгәр дә кеше Аллаһтан гафу сорамый икән, әгәр дә кеше Аллаһ Тәгаләнең диненә басмый икән, әгәр дә дин аңар ирешә икән, Аллаһ Тәгалә Куранда нәрсә дип әйтә? Без аңар дөнья ишекләрен ачарбыз ди. Ягъни дөнья ишекләре ачыла. Ул боерга мөмкин. Но бәрәкәт ишекләр ябыла. Мәсәлән, ул яхшы эштә эшли, 100 мең ала, 200 мең акча ала. Аңар акча килә. Яхшы йорт сала, яхшы машинада йөри. Аның акчалары күп. Но күңеле тыныч түгел. Семьясы белән, теге ире беләнме, или хатыны беләнме, общий таба алмый. Баласы наркоман, икенче баласы, может, алкоголиктер. Ягъни эштә дә аны борчыйлар. Күңел тыныч түгел. Ни сәбәпле? Чөнки Аллаһ Тәгалә сиңа динне бирде, син аны динне тотмыйсың. Аллаһ Тәгалә бәрәкәтне ала. Синең байлыгың бар, но байлыкның бәрәкәте юк. Синең семьяң бар, но семьяның бәрәкәте юк. Семьяның бәрәкәте булсын өчен кирәк үзеңә намазга басарга, кирәк ирне дә өндәргә, кирәк хатынны да өндәргә, кирәк балаларны да намазга бастырырга. Әгәр дә без намазга бастырабыз 7 яшьтән, мәсәлән, баланы өйрәтәбез, 10 яшьтән уже мәҗбүри итәбез. Шушы бала тәрбияле булып үсә. Шушы бала, намаз укыган бала Казанга китәме, Мәскәүгә китәме укырга. Безнең күңелебез аны өчен алай итеп борчымлы яшәк. Чөнки ул начар компания эләкмәячәк.
Чөнки ул аракыга сузылмаячак кулы, чөнки ул наркотикка сузылмаячак кулы. Ни өчен шушы аны намаз тотачак? Ничек намаз тота баланы? Ул бит инде көненә 5 вакыт намаз укыгач, ул 5 вакыт Аллаһ белән элемтәгә керә. Ул уже ялганара курка башлый. Ул уже урлара курка башлый. Ул уже аракыга эчәргә курка башлый. Чөнки ул 5 вакыт намаз укый. Ул аның психологиясына тәэсир итәчәк. Менә Аллаһ Тәгалә шушы бәрәкәт бирәчәк намаз аркылы. Әгәр дә үзебез намазга бассак, үзебезнең балаларыбызны намазга өндәсәк, семьяны намазга өндәсәк, бигрәк тә намазга игътибар бирергә кирәк 5 вакыт намаз фарызына инде. Кемдер әйтә, мәсәлән, намаз укырга авыр дип, мәсәлән, әбиләрне күрәләр, анда намаз көне намаз укый. Монда әбинең аның может эше юк, ул пенсияда эшли алмыйдыр. Ул инде теге сәламәтлек сәбәпле бернәрсә эшләми. Но әлхәмдүлилләһ намаз укыгач. Ибзер караганда или гайбәт сотканга ул намаз укый яхшырак бит инде. Савап өстәлә. Но яшь кешегә ничек намаз укырга? Монда инде яшь кешегә 5 вакыт намаз куелган фарыз бар, сүннәт бүленгән. Беренче инде кем, мәсәлән, сүннәтләре белән намаз укырга авыр икән, пожалуйста, пока фарызны укып торсын. Или кемгә 5 вакыт намаз беренче авыр икән, пока иртәнге намазны укып торсын. Или иле намазны. Яндары, мәсәлән, бер атна, 2 атна бер намаз укый икән, 2 атнан соң икенче намазга бассын. 3нче атнан соң 4 намазга бассын, 5 вазга намазга. 1-2 айдан соң 5 вакыт намазга баскач, постепенно, аңар уже күнегеп китә. Аңар уже намаз укырга җиңел була. Пока фарызны гына үтәсен. И фарыз намаз ул 5 минут кына ала. Менә бер хәзрәт китабында яза, мәсәлән, тахарат аларга анда ничәдер минут әйткән, анда оныттым инде. 1-2 минут китәме соң яшь кешенең инде тахарат ала. Андары бер рәкъгатка, мәсәлән, 1 минут китә, мәсәлән, или 2 минут китә. Менә бер намаз укыды, 5 минут китте, 6-7 минут китте, шулай 5 вакыт намазга 30 минут китте. Син ярты сәгать, синең 24 сәгать эчендә ярты сәгать син Аллаһка бирәсең. Бу авыр түгел. Но зато синең Аллаһ Тәгалә шушы намаз аркылы күңел тынычлыгы бирә. Намаз аркылы сиңа бәрәкәт килә, семьяңа бәрәкәт килә, иншаллаһ. И үлгәннән соң син кабердә газапланмыйсың. Кабердә сиңа Аллаһ Тәгалә ләззәт бирә. Кыямәт көндә сиңа Аллаһ Тәгалә җәмәгатькә кертә, иншаллаһ. Менә намаз укуның фазиләтләре күп. Намаз ничәдә бүген? Но намаз укыганда да аның үзенең эчтәлекләре бар. Намаз укыганда тырышыгыз мәгънәсенә төшенеп укырга. Менә аның бит инде бар, мәсәлән, әлхәмдүлилләһ мәгънәсе бар, смысл, теге перевод инде. То есть переводны якларга кирәк. А то без может укыйбыз, бераз аңламыйбыз укыганны инде. Кайчан без аңлап укыйбыз, без уже аңлыйбыз, без Аллаһтан нәрсә сорыйбыз. Әлхәмнең беренче яртысы килә, без Аллаһтан мактыйбыз, биеклибез. Икенче яртысы килә инде, без Аллаһтан дуа сорыйбыз. Идина сиратал мустақим дип инде. Теге соңгы тапкыр умра хаҗда булгач сөйләгәннәр, бер әби югалган икән. Теге Кәбатулла тирәсендә инде. Юлны таба белми, телне белми. Килгәндә теге полицейский янына әйткән, идина сиратал мустақим дип әйтә мар. Бу нәрсә дигән сүз? Безне туры юлда алып бар дигән инде. Мәгънәсен белә. И полицейский әйткән инде, давай миңа юлны күрсәт дип әйткән инде. Идина сиратал мустақим дип. Менә даже теге мәгънәсен төшенсәң дә, теге полицейский янына килеп бер җирдә югалсаң, инде арабсанда шулай итеп сорый аласың иншаллаһ. Идина сиратал мустақим дип. Ягъни идина сиратал мустақим бу дугаларның иң самый зурысы. Иң бүтән дугаларны алса, иң зурысы идина сиратал мустақим була. Безнең туры юлда бар. И без көнә 5 вакыт намаз укыгач, без Аллаһ Тәгаләдән Аллаһның юлын сорыйбыз. Аллаһ Тәгалә безне шушы юлда алып бар дип әйтәбез. Менә Аллаһ та шушы юлда алып барса, кеше бәхетсез булмый. Ул бер кайчан да бәхетсез булмый. Ул һәр вакытта да, даже ул мискин булса да, ул бәхетле була. Сөйләгәннәр элекке заманда мөсун бер әби, бик мискин әби. Теге сухарик ала да кипкән, суга маныша да, бик каба, ләззәт ала, әлхәмдүлилләһ дип әйтә. И шундый сүзләр әйтә, әгәр дә ди
Patşalar diye bilseler diye bizge küpme bəxət bizim kumille diye. Şuşu namaz oku sebeple indi. Patşalar, gaskarlar jiyip diye şuşu bəxətini alır için bizge kilirler diye şuşu bəxətini tortup alırlar idi. O bik meskin abi ol tege suharik kınaşı. Ne даже bik meskin bolsan da namaz okusan sen bir bəxətli bulasın. Bir hazret etmişli tege 2006 yılda mı 2007 yılda mı son bir tege krizis bolanı. Күп boylar tege psixologlarga çöptü diye. Koy bir kişiler var даже üzerine pul salgan. Ne biz optırıyoruz mesela min namaz okuyayım min miskin. Tege namaz okumay ul boy yaşay iken deyip. İkun күңел bizim bir şey. Namne bu krizis vaxtında diye. Sen miskin mi ilim boy mu sen psikologga çöpmeysin. Sen Allah'a müracaat edesin. Senin күңел şundan tanışlana. Sen orakıga tutunmaysan sen Allah'a müracaat edesin. Senin күңел şundan tanışlana. Bir video roliklar kildi tege telefondan tege soğuşta. Anda küp kişi bitinde tege tüzelmagaş. Tege arakı şey bitinde ezerek tanışlana. Moş күңел tanışlana deyip kitayını şulay deyip indi. Ni sebeple şulay çünkü din bulmagaş ol arakı şey işim bilen öyle tanışlanam deyip indi. Ol tanışlandırmay. Ol nabarat işe hoş eken. Күңел tanışlandıra tırağında ise ol namaz eken. Soğuşta bulasın mı, ili ide bulasın mı, namaz okuysan, sen koyu hasret gidiyken namaz okup, sen күңел tanışlana. Çünkü Muhammed Peygamber Sallallahu böyle kaza erişkeş, ağır haber kilgeş, o en birinci namazga basaydı. En birinci namaz okuydu. Ne sebepler? Çünkü onun şundan күңел tanışlangan iken. Namaz vakit neçede? Burada olaysa ozan ediyoruz. Subhaneke ve bihamdik eşhedü en la ilahe illallah estağfiruke ve etûbü ileyk. Sen necmi ki? Bas. Aslında